Kinleşü, kinşilik elbette ol fakat bizning şırdağına tügül. Kinşilikning başı ol Adem aleyhisselam bilen Hava anabız zamanından ok kile. Elbette Adem aleyhisselam bilen Hava anabız zamanından ok şuşu kinşilik kile. Niyeşin? Şinki in birinci kinleşü de, in birinci kişi ütürü de Peygamberimiz Adem aleyhisselam vakitinde bula. Adem aleyhisselamның ulu Kabil kinleşü bilen, yani şuşu аңа тиешле булган кәләшне үзенә алырга теләп, ягъни Хәбилгә тиешле булган әклимәне үзенә никахлаштырырга теләге булып, Хәбилдән кинләшеп, Кабил Хәбилне үтерде. Шушы вакыттан әлбәттә иң беренче кеше үтерүдә һәм әлбәттә иң беренче кинләшү дә җәмәгать барлыкка килде. Иң беренче кеше үтерүдә шушы кинчелек аркасында булды. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз бу гамәл өчен безгә гынаһсын да һәм инде изгелекләребезнең дә әзәюенә китерә. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яна бер хадис шәрифендә без бәндәләргә булай диде. Кинләшү белән, кинчелек белән иман кешедә яши алмый диде. Яисә иман була кешедә, яисә кинчелек була диде. Ягъни кеше кинләшә башлый икән, димәк аның иманы чыгып тора дигән сүз. Кинләшкән вакытта әлбәттә Аллаһ Тәала безнең иманыбызны аласыман дип тә күз алдыгызга китерсәгез була. Әлбәттә, шушы кинчелек белән иман бер кешедә, бер кешенең күңелендә була алмый. Шуның өчен иманнарыбызны Аллаһ Тәала ныгытып, кинләшүләрдән Аллаһ Тәала ерак кылса иде. Әлбәттә, пәйгамбәрләр заманында, Якуб алейхиссалам вакытында, Йосыф алейхиссаламны әлбәттә беләсез, ул вакытта да кинләшү дигән нәрсә бар иде. Әлбәттә, Якуб алейхиссаламның уллары Йосыф алейхиссаламның теш күрүеннән, тешендә үзенә пәйгамбәрлек булуын күрүдән җәмәгать уллары кинләшеп Йосыф алейхиссаламны юк итәргә тырыштылар. Юк итү өчен хәтта аны кыйга ташладылар. Шушы кыйда калдырдылар һәм әлбәттә әтиләренә Якубка кайтып, Якуб алейхиссаламга кайтып, Йосыфны бүре ашады дип тә әйттеләр. Шушы кинләшү аркасында алар Йосыф алейхиссаламны кыйга ташлап калдырдылар. Әлбәттә җәмәгать соңыннан Йосыф алейхиссалам зур дәрәҗәләргә иреште. Аллаһ Тәаланың шушы рәхмәте белән Мисыр дәүләтенең хәтта патшасы дәрәҗәсенә иреште. Бу әлбәттә Аллаһ Тәаланың бер рәхмәте һәм Аллаһ Тәаланың бер бәрәкәте. Аллаһ Раббыбыз кинләшүдән, кинчелектән һәр барчаларыбызны ерак кылса иде. Мал-мөлкәттән кинләшү дә әлбәттә һәр беребезнең дә изге гамәлләребезне югалтуга китерә. Мал-мөлкәтләре бар икән, кемнеңдер малы, мөлкәте бар икән, байлыгы, дәрәҗәсе бар икән, монардан кинләшү кирәкми. Фақат әйтү кирәк: "Эй Раббым, әгәр дә инде шушы дәрәҗәгә ирешергә телибез икән, безгә дуга кылу кирәк, Аллаһ Раббыбыздан чын күңелдән сорау кирәк: Эй Раббым, миңа да шушындый мал-мөлкәтләр бир. Эй Раббым, хәтта әби-бабаларыбыз әйтәләр: Эй Раббым, миңа зәкят бирерлек мал бир" дип сора дип әйтүчеләр дә бар. Ягъни зәкят бирерлек мал бирә икән, димәк безнең нисапны бир, ягъни күбрәк мал бир дигән мәгънәне китерә. Мал бир, мөлкәт бир дип әйтеп Аллаһ Тәаладан сорасак, Аллаһ Тәала һәр бер дугаларны да һәм теләкләрне дә әлбәттә кабул кылучы.